Сәлем достар, сіз Шаян ТВда ең музыкаль, сіз яратқан, сіз генә түгел, біз яратқан түйме тапшыруын қарайсыз, һәм мин Рүзәл Әхмәдиев сезне менә шундый жылылык белән сәламлыйм. Сәлам сезгә барыгызга да. Әйдәгез әле без бүгенге командалар белән танышып китик. Бик җитди тапшыру булырга охшап тора, чөнки бүген бездә кунакта. Мин хәзер тавышны да моторлап иттереп куям. Татарстан Республикасының халык артисты, хор җитәкчесе, дирижер Миләүшә Әмировна Таминдарова бүген бездә кунакта. Исәнсез? Исәннәрмесез, дуслар? Сезгә шулай сөйләшәсез, Миләүшә апа? Тавышым калын. Шундый мотор. Поставленный. Алай резонаторлы тавыш. Алла биргән дип әйтәбез инде без сезгә. Менә бу сезгә бүген ярдәм итәчәк. Менә бу мөлаем мотор, шулай поставленный һәм утыртылган үз урынына Сафина Шаһиева, сәлам сезгә. Сәлам дуслар. Менә сез бер команда, ә инде икенче командада бүген безнең егетләр булачак һәм икенче командада Татарстан Республикасы ансында шуны тавыш белән әйтергә кирәкме булмамчы? Татарстан Республикасы. Тенор ул безнең. Статьянырбыз. Алайса Камал театры теге бар бит инде шундай нидер. Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры солисты һәм әлеге хор җырлаганда барлыкка килүче могҗизаны тудыручыларның берсе Булат Закиров, сәлам. Шундай теге елмаюлы мин гомумән ул кешеләрне теге түбәтәйләрсез, ниләрсез милли костюмларсыз күргән юк. Менә монда хәзер шундай гади генә егет утыра кебек. Һәм инде сиңа бүген ярдәм итәчәк Булат, шулай ук Шаян ТВның алып баручысы, әле ул Сафинаның по совместительству энекәше, шулай туры килде. Султан Шаһиев, менә сез бер команда. Инде җәмәгать, без уенны башлап җибәрәбез, сезнең белән таныштык. Беренче тур. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны белергә кирәк булачак. Менә шундый кичкенә генә биремне ничек шишәрләр микән, минемчә булдырырга тиеш. Игътибар белән экранга карыйбыз һәм инде безнең биремнәрне белергә тырышабыз. Барсы да җырлар, барсы да җыр сүзләре ниндидер менә гадәттә бер рәсем, бер картинка дип әйтик инде, ул бер сүзне аңлата. Әгәр кирәк булса, мин сезгә ярдәм итәм. Бик авыр торасыз миңа сәерсез. Булдыр сеңлем, давай. На тебя бөтен өметем сиңа. Гомумән теге өлкән буынның өметләре яшь буында бит инде. Кодовый слово бар монда, красавчик помогите. Бар, я һәр вакыт. Султан янында. Әйдәгез. Башлыйбыз. Беренче бирим. Тек, ярый. Тек. Бик мәшһүр җыр. Дөресрәге бик мәшһүр шигырь ул беренче чиратта. Аннары инде менә җырга да әйләнгән. Тау башында Баранды җыр безнең авыл. Әйе. Бер шиш. Ой, мит. Афуйтекс, пожалуйста. Ничек бик онытып җибәргәнмен кем? Әйе. Шул дөрес. Тау башында салынгандыр безнең авыл. Бер шишмә бар. Ну, конечно, это же мы записывали, это мы же в антологии пели это. Якын безнең авылга, авылыбызның яме, суы тәмен белән Төзелгәндер бер авыл. Из цикла «Тукай». Алмаз Монасыпов на стихи Габдуллы Тукая. Мине хоргаласың шып. Тырышали балам. Рәхмәт за объективную Мин гомумән үземдә шундый кыюлык каян килгән сезнең каршында җырлый башладым мин. Булат А что мы не нажали-то? Нажали, мин нажал. Ул сүнде инде, ул теге заптырмай. Брюссель как раз безгә кастинг пора. То есть Әйтте бара. Но миңа теге калын тавыш кирәк үзем. Булыр. Вот так. Вот так уже лучше. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Игътибар. Шишмә бай, якын безнең авылга ул,
менә хәзер менә Булат җырлады. Ничектер күпкә якынрак, җылырак булдымы соң? Запистан нәрсәләр югалак кебек, әйме? Но микрофон преграду создает между слушателем и, понимаешь, вот любое техническое приспособление, он сразу как будто щиттан Шуңа күрә хор бит инде ул. Шуңа күрә хор. Исәп 1-0, сезнең исәп әлегә. Сез белдегез, афарин. Афарин. Сез матур җырладыгыз. Biz motor Әгәр сезне бу бераз гына юатса, Син матур җырлыйсың, а мин матур делаю вид, что я знаю и помню слова в этой музыке. сезнең тавыш белән нәрсә генә сөйләсәгез дә, Юк, ошонда мин теге көйләрем белән сүзләрен бер вакытта русчамы, татарчамы белмим вообще в музыке. Сез башка әйберне тыңлыйсыз. Сез башка әйберне тыңлыйсыз. Сез башка әйбер. Сезнең кулларыгыз эшли булай. Сез Теге дулкынларны тотасыз. тотамын. Әдегез менә икенчесенең дә дулкынын тотып карагыз әле. Игътибар белән экранга карыйк. Күз нәрсә? Синең. Әйдә Булат, әйе. Может, обсуждать его, да? Ярый, алай да. Мин сезнең белән бергә сөйләшә алам. Бергә сөйләшә алам. Татар халык Сырыйсың, керфекләрең синең нигә кара дип уйлыйм. Че-че-че. Мин керфекләрең синең нигә? Мин җырламыйм специально сезнең янына. Керфекләрең синең нигә гүя кара, күзләреңдә кара булмагач, яшь йөрәккә нигә салды Булай туры килә. Булай рәсемнәр буенча туры килә. Турки мәш нәрсә эшли инде. Мәче. Мәче. Мәші Кора нәрсә? мәче бит ул. А, Ул бит кора мәче. Нигә кора? Бар бит теге жил да был черный кот. Әйдәгез тикшереп карыйк, дөрес микән? Шул. Үзе башкара. Хилфам Шакир. Ой, ну кто еще таким голосом красивым поет, как не Ильхам Шакиров? И Бар бер малай, устазы. бар бер малай үсеп килә. Рөстәм Хусаинов. Бар, Андрей. Рустам Хусаинов. Әйдәгез, исәп безнең бер әлегә безнең 3нче биремебез бар, бергә бер калганы бит инде. Игътибар, карыйбыз экранга. Ком һәм кар. Давай, Сабина, әйдә. Мысы авыррак бераз. Ком, кебек, Ком. ком сибеле. Менә һава торышына игътибар итегез. Һава торышына игътибар Җәй итегез. һәм кыш. Кыш әйе. Ел фасылы мөһим түгел, ә монда менә табигый күренеш, табигать күренеше ул. Ява. Кар Кар бик ява. каты ява, җил аны менә сиберә инде. җәяүле. Хәзер. Җәяүле буран? Җәяүле буран йөгерә, шума. Или Ну монда кым бар бит әле. кым. Ләкин буран сүзе әйбәт. Буран сүзе бар. бураны, может? Кым ничек ул? Ком бураны туздырабыз, урамнардан узабыз. Кстати, может быть. Или дә көрәшеп барган чакта. Конечно, он нас победит всё время. Буламы? Шулмы? Тикшереп карыйк, игътибар. Шул инде шул җыр, шул. Сез менә Мен бу җырны вообще белмим. Минем наданлык не имеет предела. Кем бу? Кем җырлый бу? Мин кем икәнен белмим. А?
Татар халық шірейген. Yok, bu Tatar Биктегі халық жер. шибәр тігі обработкасы шибәр. Білем, мен сіздің білен шунда сұрамақшымын. Сіз бит инде барыбір тігі классиклар деп айтсақ та бола бит инде. Барыбір сіз тігі чисталығы үшін жырның нетесіз. Йо. Бұл вот... Міне бұл әзірек тігі хулиганистырақ. Міне Болса, енді нешік гүл фрак киіп не приживается татарская песня, понимаешь? Әзірек- У нее есть әзірек тігі годы Шаянлық керек. будут, понимаешь, шаярып как-то вот жерларға надо. Шаянлық керек. Да, и не воспринимает вот такой серьезный академизм татарская музыка. Йо, Энергетик. Киряги даю. Әйбәт, мұны нешік... Милаши. Шым, миңада нешіктір тігі қойады. Шынанда езіп кетесің, езіп кетесің. Битлары, как принято говорить, качает. Качает әзірек. Кеше дейді. Качатита. Сілкіті. Ну, біз бит нефть яғы бит, біз шоу көреміз. Кеше дейді. Булат, сен мындайлары шуме якені сен тоже? Ши. Ну, мында енді жетекшің шулай ұқсатқаш енді сен. Ну, біз бит модныйлар, Сіз бик современный Конечно, современный Қолға лад. келгенде классикаға начарман. Дышать, блин. Тыпыр. Мы знаешь, какие клипы делаем? Знаешь, какие мы произведения аранжировки современных? Знаю. Очень интересно. Так что келігіз концертларға. Милюша по... Рахмат сізге бек зор. Сіз әлі... Билет та болса. Билет болсаңыз, да. Ну, біз битінде yok қоғана сізден мұнда шақырмаған. Шылай Ну, у вас сейчас Булат бар. Біздің Булат бар. Булат бар и Булат бар. Шunu айтам бит. Енді жамағат шулай айтып, Сәфине сөзсіз қолды бит әлі. Ғұмыр болмаған қай. Сәфине сөзсіз қолды. Шулай айтып біздің есеп 2-1, біз келесі турға күшеміз. Икенче тур орттан алға деп атала. Хәзер инде без командаларга әйләндерелгән җырларны тыңлатачакбыз. Инде алар җырларның оригиналларын белергә тырышачаклар. Менә инде Миләүшә апа, менә хәзер сезгә бәлки җиңелрәк булыр, чөнки сез җырны ишетәсез. Ул, беләсеңме, академическая музыкада ничек атала? Ракоходный вариант. Ракоходный? Ракоходный. То есть, как рак назад пятится, вот. это ракоходный. Вот называется такой принцип, когда музыка задана наперед, это ракоходный вариант. То есть, хозяин біз ракоходный вариант тыңлайбыз ме? Сізге консерватория берем. Әлде яры килдегіз. Білмеше үлген болыр екшінлап. Именно шулай. Әйдәгіз, алайса, ракоходный бірінші биремді... Шылап кетеді. Татаршаншық бұл, қысла адамлы бірінші биремді тыңлап барайық әлі. Рак это Қысла бит. Краб білесің нешік болады? Нешек? Краб. Мен саған музыкальный терминлар берем сен Мен сізге... Татарша Татарша сөйлешем, сіздің білен. Айдагыз, бірінші берем, ракоходный. Қалпақының тағылған шағы. Тағылған мұ? Одновременно Жетміс шақырым юл өткен еді. Туғандарының сағынған шағы. Давай уж быстрее жми, ты еще реакция. Ай. Семейсің. Демек, сен оңымша, Сәфине, Біз Сұлтан Сұлтан білән... үшін шоттанасың. Жоқ, біз Сұлтан білән бұл жерні тыңлап ерейбіз просто. Біз жырлайбыз күні түні. Алар бит сіз жырлағанды тыңлап керейлер, алар айтып бітірмәділер. Демек, едегіз дірі жауабына тыңлап барайық.
Жамағат исәп 1-0. Сіздің исәпке, сіз Тағы бастыңыз. бірге ноль. Ну, неше біз сухую, что ли, үйге қайтамыз? Бар әлі бар мұнда. Давай. Бар мұнда. Мінемінсі, айдегіз. Мінемінсі, менімше айын сізге яқынырақ. Айдегіз. Меніңше жоқ. Қойым білесіз. Біздің хордан енді болса. Опа, стоп. Басып үлгірділер. Умырзая? Умырзая... Умрзая, конечно. Біздің Чушь я тупая какая, сама записывала. Прям вообще. Умырзая шыға қарағыз. Умырзая шыға, умырзая халыққа, умырзая суза сабағын. Умырзая сора башла бола ма? Дұрысын өткенде мен умырзая көргенде бар. Көргенде? Ну, Умырзая подснежник. Подснежник, и он сары только в себе сары что-то был не Он крокус. Ок была и... Ну, какой-то такой лиловый цвет. Ну, у меня был 40 келіп шыққан, міне. Сіздің ыңбаш кіші келді. И у меня тыңлап барыңыз, мен 40 келіп шыққан, міне. Тыңлап барыңыз. Дұрыс жауапны. Шында матур жер. Ой, шоны мотор. И несек Ильгиз все-таки мотор этим. Но Булат, бірда кем түгіл. Сейчас ты будешь у меня новым солистом. Айдали жерлығали шоу жерлығали. Шешіңді боятабыз да? Ярымай? Ладно. Шешіңді боятабыз да? Заодно служебные вопросы мы решаем тут сразу. Юқ қоғына келмәкіз, үшінші тапқыр айтам бекінді. Сізге де, бізге де, бұгытны. Демек, исәп 2-0 әліге. Міне енді, бәлки үшіншісі, бәлки сізге яқынырақ болыр. береміз ме, Сұлтан? Үшінші беріп. Үшінші беріп. Ашық мұшағына басабыз. Осылар әлі. Дышать? Айбол болын. Это дышать же! Дышать! Әжір. Күтем пока. Как он боится, давай! Оқшаған. Вот она уже поет, вот и... Сәкіне, сен білесің бекінді. Дышать! Не топор-топор! Ну, нешек сама. Егрек іші бәкінке, Это она, что ли? А я думала, это бара-бара-бара-бара-бара-бара. Похоже на барок бара-бара-бара-бара. Нет? Здесь тексtur қорымыз. Но это дышать, это 100%, это мы угадали. Ладно, молодец, что не назвал. Спасибо, рахмет Біз тебе фору напала. бердік сізге просто білейік. Ну, я зря, когда беременна, позор, блядь, чекмелина мына. Жеңіп қойсын. Ей, дәгіз, жаңғыратығыз, дуслар. Строймен шuna барасы. Чтобы шундай молодежный кен. Там его басы, и мы, знаешь, какую крутую сделали ее вообще. В живом формате, электроника, прямо концерта, симфонический оркестр, аутентичный, и какие-то аутентичные инструменты. О, это было круто. Дұрыс айтабы. Конечно. Сұлтан баш фору бермейміз. Қыланы мәлі Топ-топ кетелер. Демек, исәп 2-1. Һәм біздің келесі берем иқтибар тыңлайбыз.
Eğlendirilgen misin? Bunu korap durasın. Әдірәндеңіз. Güzel dingiz. Ой, güzel dingiz. По-моему, шел. Эй, Эдрен Ой, Дингиз, зангар, дингіз. Я жырлама. Не знаю, может быть, мы ошиблись. Я что-то... Ну, әйдек текшірек, әйдек текшірек. Әйдек Біз текшірек. бекенде мында тегі сыйыр үшін ойнамаймыз. Әйдек. Вот именно. Эй, Эдрен Дингиз. Әдірен dingiz. Шакиров. Вот, сен білесің бұл жерін. Әйе. Тири-тири-тири. Дингіз, İskenderiye, İskenderiye. Әйе, исәп сезгә. Мы угадали с тобой. Әфәрин, бұлдырасыз. Исәп. Булдырабыз, біз де булдырабыз. Давай вот так делать, вот так. Сіз шундай молодежь екен. Тегі, нендейдір, трендларны білесіз сонда. Соңғы берем, исәп 2-ге 2. Екте бар, тыңлайбыз. Сына кнопка кызы ишлемейм. Чемпионларныкы басылған. Динов, это... Шул енді. Шу. Щель. Yok. Салқын сен. Не, не салқын шей. Почти түгел. Ярат. Не, яратам. Нет, это не мен. Мен яратам. Ике бойс. Сені Татарстан. Мен яратам. Эш. Сені Татарстан. Не может быть, чтобы этой песни не Қабыл было. еттік. А почему они нажали? Yok, sizden қабыл еттік бұл вариантты. Мен ярдым сенен. Да, мен яратам. Біздің вариант сол тас. Сіздің вариант башқа что ли? Әсін дөне дейді. Эмиссияны дейсіз. Алар білмей басалы. Қазір басқа шойнармыз. Мен яратам сені Татарстан. Yok, алдық сіздің жауап. Все. Тағы бір тыңлап қаламын. Әйдә. Yok, алардан жауап қабыл етілдік бит. Әйдә, тыңлайық. Biz қазір текшір алдық. Если мы ошибемся, то значит вы выиграли. Ага. Eyvah. Yok, 2-ге 2 қала. Әгер де дұрыс жауап берсек, 3-ге 2 болады. Ярый. Тыңлайбыз. Сені Татарстан, Sıra verdik tege bu. алтыннарың үшін ярата. Жеңейді кетті шығайды күтінде. Текстler точно var. Үшін яшнап яла, Все, забираем отсюда. яңғырларың үшін ярата. Güzel қызға кетіріңіз, Акбар жеңе, мұнда камера қоры бұзбашыға һәм бұл жеріне башқарау. Шонды яратам мен бұл жерді. Искиткіш просто. Мотор, аны Моя білікші. любимая песня. Оны яратмасқа мүмкін түгел. Ол бейт міне, и туған тіл һәм мен яратам сен Татарстан бір дәрежеде. Әлі кілерсің. Біз... Кілерге ме, аннары? Кілерсің. Все русские девочки нашего хора. Настя Чупрунова, Ксения Романова. Әлгі кірешіндердір алар. Анна... Нет! Жоқ? Бірсі Мәскеуден келген вообще. Вот Анна наша приехала из Москвы. Спроси их, какая у них любимая песня. Они скажут, «Мен яратам сені Татарстан». Это первые слова, которые они выучили на земле Татарстана. Ура, товарищи! Анда бит границада басып тұралар. Вот именно. Яратасың ғой. Яратам. Без знания этих слов в Кірмейсің. республику не пускаем. Кірмейсің. Ну, дұрыс болды. Исәп 3-ге 2, һәм әліге турда, һәм біздің соңғы 3-ші тур қалып бара, 3-ші турға өтшеміз. Үшінші тур кім турында жырлайбыз деп атала, дұрысырақ енді жырлайым, чөнки мен ана жырларға бұл кісілер алдында жырлайым деп те әйтергә уңайсызрак енді. Мен алдан уқап өтінем. Рэп жырлайбыз, рэп рәвешендә укыйбыз деп әйтик, жырлайбыз деп әйтмәйбез инде сезнең алдыгызда. Укыячакбыз ниндидер шәхес турында, кеше турында. Алар мәгълүм кешеләр, сез аларны беләсездер. Беләсез инде, ничек сез белмисез. Менә укыган сайын ниндидер фактлар аның турында ачыла бара. Әгәр дә инде сез тәгаен белмисез икән, кем икәнен сез төймәгә басмасагыз да була кнопкага, чөнки миңа туктарга туры килә. Әгәр дөрес булмаган очракта янәдән башларга туры киләчәк. Шуңа күрә инде сез менә инде чынлап менә бу
дегеш, темеге басасыз, мен тоқтаймын, жауапны қабыл айтамыз. Аңладыңыз? Anladık. Anladım. Фух, Алла ярдәм берсен. Киттік. Benim selam. Кішкенеден бұл егет музыкаға ғашық бола, үш яшында клавишыда татар кейін ойнай ала. Гений десең де боладыр 7 еллық мәктәпні, 3 жылда оқып яба менә сиңа сәләтле. Аны Мәскәү көтә хәзер үргә юллан, уку һаман тик аның язмышына бөек булу язылган. Керим әле урманнарга, дулкыннарын яратам, китмәсин сандугач дип кошларны да сайын. Ишәсең инде монда. Монда Яхин. Яхин. Рустам Яхин. Рустам Яхин. Давай я буду держать тоже. Горурланашак синең белән бөтен ил бөек шәхес йөрәкләрдә мәңге яшәрсең син. Ай. Ничек бит аны? Каберендәге сүзләрне рэпка керткән идем, ничек аны? Икешә булмый бит инде. Шуны да Кич моторлар. Рустам. Ол безнең Моцарт, безнең Рахманинов. Рустам Яхин. Вот бірде в одном ряду стоит с такими выдающимися людьми. киттек әйдәк. О. Шулай ук бик шәхес. Әйдә. Декабрь айында туа Жамалетдин улы, гармоникада уйный иң беренче булып, үз теләге белән армия сафына китә, аның укытучы булып Орынбурга килә. Казанга кире кайткач килеп эләгә театрга, артистлар белән бергә яктылык нур таратырга, милли аһәңнәрне күтәрә профессиональ дәрәҗәгә. Ул киләр тузанланып, ятмыйлар шул әрҗәдә. Хуш авылым, кара урман, әдрән диңгез башмагым. Biz Басканнар Söyle белән Seydaş. Салих Жамалетдин улы Сайдашев. Көзмә Дөрес бит, тапрамаз. дөрес җәмәгать, дөрес. Әйе. Әйдәк, өченчесе. Өченчесе соңгысы. Никак. Но не по значению. О, Әзерәк грув биреп алабыз сезгә. Андеграундныйрак әзерәк. Уральскийда туа, бик яшьли ул ятим кала, 17. Было такое? Ну, эшли бит инде. Ну, арча бит инде. Yoluştum da. Әйдәгез, Bana була. кисіп өтіп буламын işte. Була. Юк, мен білем. әйдәгез. Вот икеш. Yetim Әйтергә kova. ярый. Әгәр Ну, Ярый, подожди, давай, Аля, расскажи, не Яра. будем торопиться, давай. Әйдә, әзерәк. Помочись. Әйдәгез. Уральскийда туа, бик яшьли ул ятим кала, 17-дә монда килә дәшәү аны башкала. Тик Ключаров киңәш итә, сине Мәскәү көтә, брат. Мондый талант өчен Мәскәү булмый һич тә җиде ят. Диплом спектакле аның зур сәхнәдә куелган. Әйдәгез, дәвам итәргә кирәк биләр. Давай. Әйдәгез, Они лозунг музыканы назвали. ярымы дәвам ит. Продолжи. Ал, тырышам. Кирәк. Диплом спектакле аны зур сәхнәдә куела, ләкин бик озакта үтмей шул сәхнәдә хуҗа була. Султан Габаши. Дәвам итик. Что, нету? Дәвам итик. Аннан тагын җитәкче, оркестровка остазы, үз эшенең фанаты, үз эшенең остазы. Назип Жиганов. Рин. Ура! Ул директор. Как я могла? Ул директор, иҗатчы, Ямалы кертә. Аның исемен хәзер бер уку йорты йөртә. Инде Нәҗип ага. Димәк, дуслар, безгә инде ахырда нидер нәтиҗәләр ясарга кирәктер инде. Беренчедән, нәтиҗә минемчә шәп уен булды. Шәп уен булды. Дуслык. Һәм бүген бездә чынлап та дуслык җиңде. Чөнки камера,
хорында бір-бірің белән дус булмасаң, бер дулкында җырламасаң, җиңеп булмый Россия телеканалларында. Ләкин инде ул дуслык булсын өчен әйбәт кенә җитәкчедә булырга тиеш. Шуңа күрәдер бүген 6-га 5 исәбе белән 5 6 дип әйтмим, 6-га 5 исәбе белән Миләүшә апа. Сәхинә, сезнең команда җиңде. Әзгенә җитмәде, әзгенә. Әфәрин. Сезгә рәхмәт. Шундый талантлы, шундый сөйкемле, шундый шибәр, прямо искиткеч бала. Менә бит. Искиткеч балалар. Укытучы. Если бы не вы, мы бы вообще ничего здесь не догадались. На самом Сез деле. булмасагыз без җиңмәс Да, идек. йо, җиңмәс идек. Җиңүлүче дә кирәк бит. Ярый, җәмәгать, без инде сезнең белән саубуллашабыз. Сезгә уңышлар теләп, яңа үрләр, яңа концертлар теләп, инде яңа сәфәрләр сезне көтә, безне дә яңа тапшырулар көтә. Киләсе тапшыруларга, очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.